Алып барысының стиле ing. Күздің матурлыгы алтын япрактарда. Бигрәкле елның бұл мәлендә саган япрактары күздің ягын алырдай булып матурлана. Һәм бүген безгә улар кирәк буласак та инде, чөнки улардан без бүген матур гөлләмә яһаячакбыз. Сәлам кызлар, эфирда иҗатка, модага һәм матурлыкка гашык кызлар өчен иң гелле тапшыру алда гөл. Безнең бүгенге сыгарылышта саган япрактарынан үзенчәлекле сәскәләр яһарбыз. Бүгенге көндең иң кайнар үз трендын билдәләрбез. Тамыр ер ансамбленең җитәкчесе, йырчы Ләйсән Галинның һәр җибәргән радарга җавапларын тыңларбыз. Кызлар, мин дөмдең остаханыма йөгереп килеп тә иттем. Бүгенге көзге гөлләмәне яһар өчен безгә нимәләр кирәк булганын әйдәгез хәзер ханап китәйек. Тәү чиратта ул әлбиттә ошындай матур-матур алтын япрактар, кайсы һәм еп. Тагыла безгә әлбиттә кирәк булсак иҗади фантазия һәм сабырлык. Әйдәгез инде хәзер башлайык. Игътибар белән карап утырыгыз кызлар. Кызлар, без бүген сезнең менән һәр бер япрактан роза сәскәһен яһарга тиешбез. Буны эшләү бик авыр гына, шуңа күрә карап утырыгыз, яраймы? Безгә иң беренче бына шундай саган япрагын алырга ла, икегә бүкләргә кирәк. Менә күрдегезме? Мин нисек эшләнем? Хәзер инде безгә япракты бер осыннан бына шулай ипләп кенә матур итеп сәскәгә охшатып төрергә кирәк. Ашыкмай гына эшләйбез буны, кызлар. Ошулай итеп төреп беткәс, бу безнең сәскәнең үдәге килеп сыкты. Епте алабыз да, буны ошы конструкцияны беркетеп куябыз. Епте, кызлар, әлегә мин кисеп алмайым. Чөнки хәзер мин тагыла бер япракты алып, шундай таждар эшләячәкмен. Икенче үк япракты ла шулай ук икегә бына шулай бүкләйбез дә. Һәр бер киләһе ташыбыз безнең беренчеһенә караганда зуррак булырга тиеш. Без уны үз кулдарыбыз белән шундай формага индерергә тиешбез. Буны шулай килеп сыгырга тиеш. Хәзер инде без икенче тажды алабыз да, сәскәнең уртаһына шулай итеп беркетәбез. Епте без кыркып алмагайнык, шуңа күрә еп белән буны шулай урап барырга кирәк. Шулай калган япрактарды ла сәскәнең уртаһына шулай итеп беркетеп сыгырга кирәк. Мин оттара башланым шикелле. Һәм буна шулай, кызлар, сәскә килеп сыккансы, буна шулай безгә эшләргә кирәк. Әйткәндәй, кызлар, әгәр дә безнең тапшыруда катнашып, үзегезгә өр-яңа киемнәр хәйләгез килһә, безнең алда гөл төркемендәге стилист альбомына үзегезнең фотохурәтләрегезне халып җибәрегез, яраймы? Ә бүген безнең тапшырудың стилисы Альбина Галиуллинага өр-яңа 2 образ хайлайым дип һүз бирде. Карайык, әйдәгез. Сәлам, минем исем Альбина. Бүген стилист менән үземә гардероб хайлайым. Альбина, әйт әле, һиңә ниндәй күрәк стильләр охшай? Көндәлек тормышта мин классик һәм ирекле стиль яратам. Бик яхшы. Альбина, без бүген һиңә иң модалы, иң трендлы, иң текә киемнәр хайлап куйдык. Ул да булһа 2 образ. Беренче образ безнең күндән эшләнгән образ булһа, икенче образ безнең ирекле образ. Әйт әле, һин нисек карайһың күндән эшләнгән киемнәргә? Белмәйм, миңа хойымдарды бик ял. Борсолма, Альбина, чөнки был магазинда барлык әйберләр, күн әйберләре, улар ысын күндән түгел. Шуңа күрә, Альбина, һинларда курыкмаенса, рәхәтләнеп кия алаһың. Был мизгелдә, мода мизгелендә барлык дизайнерлар ошо маршал төтенә барыһыла күз алдылар һәм уны иң яхшы дип исбатланылар. Шуңа күрә без дә һиңә ошындай төстәге салбар тәкъдим итәбез. Төсе матур. Альбина, миңа был салбарга шулай ук шул күндән эшләнгән куртка хайлап куйдым. Бына ул. Әдер ул һине көтеп тора. Охшаймы? Охшай, матур. Карале. Уның исеннән һиңә әлбиттә шахмак кызыл төстәге күлдәк тә хайлап алып куелган. Әйдә барып карайык. Әйдә.
Мен Альбина миңа ошоны карап койдым алдан ук. Кызыл төстәге күлдәк минең уйлавымча барлык кара төстәге киемнәргә карата матуррак, сагыбрак булыр. Машулай. Хоп. Ошаймы? Акша ие. Миңа бул күлдәк ошаны. Альбина, безнең шулай итеп беренче образ тамам. Хәзер инде бул образга шулай ук аяк киеме карахак бик яхшы булыр инде. Барып караякмы? Әйдә. Киттек. Кызлар, һез магазинга барып килгәнсез, минең сәскәм бына ошондай матур розага әйләнде. Хәзер инде миңа ошо йипте кисеп алырга вакыт. Бына ошулай мен аны хәзер кисеп алам да. Кызлар, бuna карагыз. Мин уны хәзер нык итеп кенә бәйләп куярга тиешмен. Чөнки безнең роза сәскәһе таркалып китергә тиеш түгел. Бuna күрдегезме? Бuna ошондай сәскәләр минең күп булырга тиеш кызлар. Хәзер инде мин уларны эшләячәкмен. Әлегә һәр үрегезнең яраткан матур кастар рубрикаһын карап китегез. Бүген һезнең һорауларыгызга Тамыр Гер ансамблінің җитәкчесе Халукай Йырсы Ләйсән Галина ихлас җаваплар кайтара. Хисләнне бәрәк ялан бул ярда. Әдрәк кенә хүлпәнрәк тавыш килеп саккан һәмәк булды миңа. Гер сакыра, мон сакыра, тимәк мин әле тере, күктә канаттарым талап, утравым башкыр. Мин үземнең эшемдән бик нык канәгатьмен, чөнки мин балаларны яратам, ә икенчесеннән сәнгатьте яратам. Минең иң яраткан ризыгым ул белмән. Һәм әлбиттә үзебезнең яраткан горпа аш. Мин косметиканан әлбиттә крем булмай яшәй алмыйм, чөнки мин һәр вакыт кисен дә иртән дә крем һөртеп ятарга һәм крем һөртеп иртән уянып сыгып китәргә өйрәнгәнмен. Шулай. Минең яраткан байрамым ул яңа ел. Чөнки мин бәләкәй сактан ошо ата-әсәдән калган бит инде мөгъҗизәгә ышану. Һәр вакыт әле инде үз гаиләм менән ниндидер мөгъҗизәгә ышанып һәр бер яңа елда каршы алам. Минең хыялым ул матур, зур, бәхетле, тату гаилә. Минең һуңгы укыган китабым Булгаковтың Мастер и Маргарита. Әлеге вакытта минең хыял инде ул Франция, Париж. Ни сөйләшемдә икән әйтә алмыйм, эшләмәйм. Кызлар, тышкы кыяфәт, матурлык әлбиттә бик кәрәк, ләкин эске матурлык та бик мөһим. Шуны әйтер идем. Яраткан йырым минең әлбиттә ул мине нисектер ниндидер кимәлдә сәхнәгә алып сыккан дип йөрдә әйтергә мөмкин. Ул Афари Макчуринның әлбиттә Аллага шөкер дигән йыры. Аллага шөкер, Аллага шөкер. Бына шуларак яңгырай ул йыр. Альбина, мин һиңә шулай икенче образды һайлап куйдым. Ул да булһа куе һары төстәге шундай күлдәк. Былай да бик актуаль булыр дип уйлыйм. Кара Альбина, ошондай кара күндән эшләнгән суклы жилет. Бу сукларда һин итектәрдә, сумкаларда күрә алаһың. Улар бар ердә хәзерге вакытта бар, чөнки суктар шулай ук мода әйтүенчә бик актуаль хәзерге вакытта. Охшаймы һиңә, Альбина? Акша ие. Улайһа, әйдә барып киеп караек. Әйдә. Шуннан кызлар, Альбинаның икенче образы һезгә охшанымы, юкмы? Охшагандыр дип уйлыйм. Ә минең монда эш кайный, һәм бына инде 7нче розала минең әдер. Хәзер инде миңа ошо роза сәскәләреннән матур итеп композиция яһайһы гына калды. Бына минең ошондай кәрзин. Тәүсиратта безгә төрле төстәге япрактарды алып, кәрзиндең ситенә куеп сыгырга кирәк. Мин инде бына ошондай көрән япрактарды һайлап алып куйдым. Уларны алабыз да кәрзиндең ситенә матур итеп тедеп сыгабыз. Һуңгы көрән япракты мин кәрзингә озатам. Әдрәк һары япрактар куйһак та артык булмай кызлар. Тик күп итеп куймайбыз, бер-ике генә. Хәзер безгә үзебез яһаган сәскәләрне кәрзингә урынлаштырырга кирәк. Тик бу һез уйлаганса ябай гына түгел.
Бында инде композиция төзергә өйрәнергә кирәк. Бына шулай 3 розаны алабыз да, бергә шулай тотабыз. Ситтәренә һары япрактарды куеп сыра кирәк. Иң матур япрактарды гына хайлап алабыз. Өсте япрак етә. Хәзер инде калган розаларны ла икенче рәт итеп урынлаштырабыз, кызлар. Бына карагыз. Минең розаларым шулай күренеп торырга тиеш. Калган 4 розала композициялар үз урынын алды. Хәзер инде безгә еп менән уларны ныгытып бәйләп куярга кирәк. Бына шулай уларны безгә еп менән беркетергә кирәк. Хәзер кисәбез һәм бәйләп куябыз. Бына шулай, кызлар, мин ныгытып куйдым. Хәзер безгә епте кисеп алырга ла. Ныгытып бәйләп куярга. Һәм япрактарның ушы сыгып торган ямьһезрәк урындарын кайсы менән тигезләп кисеп сыгырга кирәк. Матур килеп сыга, шулаймы? Безнең композициябыз тиздән әзер булачак, кызлар. Әлегә иң кайнар үз тренд турасында ла онытмаяк, бу сезонда нимәләр модала икән. Беренче тренд – кабарынкы курткалар. Бұл үз киемен көндә киеп йөрергә була. Тагылау бик уңайлы һәм йылыла. Зауыклы көйнер өчен әллә күпме акча сарыф итү мотлак түгел, кызлар. Бундай куртканың хакы ла әллә ни тешләшмәй. Шуңа күрә иң сагу төстәрне хайлагыз да кыю киеп йөрегез. Икенче тренд – плессировка итәк. Йылы көндәрдә яратып кигән бундай итәкте халкындар төшкәстә хандык төбенә халып куярга ашыкмагыз. Йылы колготкалар һәм свитер бында юбка менән яхшы дуслашыр. Романтик, нәзакәтле образдар тудырырга теләһәгез, плессировка юбканың да яхшырагын таба алмассыгыз. Өченче тренд – суклы сумкалар. Бына нисәнче ай бундай сумкалар моданан сыгырга уйламый да. Бұл аксессуар көндәлек, классик образдарга яхшы тура килә. Шуңа күрә суклы сумка этник стильдә генә була ала дигән караш ул дөрес түгел. Мәсәлән, суклы рюкзак көндә йөртә торган сумкага яхшы альтернатива була ала. Стилист хайлаган образдар Альбинаның күңеленә хуш килгәндер дип уйлыйм, кызлар. Ә миңа инде үземнең композициям бик нык охшай. Хәзер инде миңа бидәүстәрне куеп сыгырга ла, кәрзинде үземнең бер яраткан кешемә бүләк итәһе генә калды. Бuna минең ошонда гөл-йемеш тәлгәше бар, кызлар. Һәм бuna, кызлар, безнең бүгенге үзенчәлекле композициябыз әзер. Күрүгезсә, кызлар, бұл бик ябай. Кызлар, йондызлар, бүгенге тапшыру һеҙгә оҡшағандыр дип уйлайым. Киләһе сорашҡанға тиклем һәм безнең барыһы ла ал да гөл булһын.